гаилә туганлаша. Шушы туганлашу барыгыз өчен дә гомерлек булсын иде. Хөрмәтле әти-әниләр, сезне ихлас күңелдән балаларыгызның шушындый шатлыклы, матур көннәре белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Киленегез һәм киявегезне үз кызыгыз һәм үз улыгыз кебек кабул итеп, аларның борчу-мәшәкатьләрен, шатлык-сөенечләрен уртаклашып, матур, тигез гомер кичерергә насыйп булсын сезгә. Сезнең дә бүген балаларыгызга әйтер матур теләкләрегез бардыр, сүзне сезгә бирәбез. Рәхим итегез. Улым Илһам, улым Диана. Без сезнең белән бик шат, шушы адымга барганыбыз өчен. Исән сау булып, сәламәт булып, Алла бирсә шушы сугышлар бетеп, бергә-бергә, бердәм булып, ике якны да тигез күреп, шушылай матур итеп яшәргә язсын. Без сезне бик яратабыз. Бер үк сәламәт булыгыз, бер-берегезне аңлап, авырлыклар килгәндә бер-берегезгә ярдәм итеп яшәргә язсын.